Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. Шәһәр мәктәпләренең берсендә янгын чыкты. Шундый легенда астында 35-нче мәктәптә янгын куркынычсызлыгы буенча укулар үтте. Тулырак Эльвина Андрова сюжетында. Уеннан уймак чыга. Ил буенча таралган уен пирамидасының беренче зыян күрүчеләре хукук сакчыларына мөрәҗәгать әзерли. Шолуда Хайтек стилендәге беренче мәчет төзелеше тамамланып килә. Ул беренче кунакларын кайчан кабул итәчәк, Лилия Гатина ачыклады. 1 март Бүтін дөнья гражданнар оборонасы көне Чоллы янгын сүндерү һәм коткару гарнизоны хезмәткәрләре шәһәр мәктәпләренең ашыгыч эвакуациягә әзерләнгәнен тикшерде. Укучыларны гадәттән тыш хәл килеп чыккан очракта бинадан чыгару буенча 35-нче мәктәптә өйрәнүләр үткәрелде. Теманы Эльвина Андрова дәвам итәчәк. 300 кыңгырау һәм махсус сигнал эвакуация башлануын билгеләде. Санаулы минутлар эчендә барысы да бинадан чыкты. Директор урынбасарлары һәр кабинетны һәм коридорларны тикшерде. Эвакуировано 1361, 579 это начальный блок, который эвакуируется позади школы, и 782 человека здесь. Мондай укулар бездә даими рәвештә үткәрелеп тора. Төрле вакыйгалар булырга мөмкин, шуңа күрә һәр вакыт әзер булырга тиешбез. Безнең укучыларыбыз да, укытучыларыбыз да. Эвакуация вакыты 4 минут 15 секунд тәшкил итте. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре сүзләренә караганда, мондый зур мәктәп өчен бу яхшы нәтиҗә. С сотрудниками Набережно-Челнинского пожарно-спасательного гарнизона сегодня была проведена проверка одной из школ боевой готовности на сработку автоматической пожарной сигнализации. Но были незначительные замечания, которые будут в ходе доведены до педагогического состава. Эвакуация тамамланганнан соң укучылар өчен дәрес үткәрелде. Анда коткаручылар балаларны беренче ярдәм күрсәтергә өйрәтте. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Юлламаларны калдырыргамы, әле килешүне үзәргәме? Чит илгә юлламалар алган чалуларның күбесе хәзер аптырашта. Шәһәрдәшләребезне коронавирус һәм Сирия аркасында Россия белән Төркия арасындагы мөнәсәбәтләр кискенләшүе куркыта. Роспотребнадзор вирусның таралуы сәбәпле Италиягә, Иранга һәм Көньяк Кореяга барудан баш тартырга тәкъдим итә. Моңа кадәр Россия Кытай белән һава юлын чикләде. Нинди очракта юлламалар өчен акчаны тулы күләмдә кайтарып була? Хәбәрчебез сюжетында. Дөньяда Кытай коронавирусы белән зарарланган кешеләр саны 90 меңнән артык. Вирус аркасында бөтен Көньяк Көнчыгыш Азиягә турларга ихтыяҗ кимеде. Туристларның күбесе Азия урынына Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә, Кубада һәм Доминиканда юл үтүне сайлый. Гадәттә Россиядән май аенда Төркиягә турлар ала башлыйлар. Кайберәүләр бу илгә юлламаларны алдан ук алып куйган. Хәзер аларны Сирия аркасында Төркия белән мөнәсәбәтләрнең кискенләшүе борчый. Татарстан туристик агентлыклары ассоциациясе президенты сүзләренчә, әлегә бу хакта борчылырга кирәкми. Сейчас популярное направление – это Стамбул. Там находится не так много туристов, однако они там есть. И по информации наших туристов, которые там находятся, в Стамбуле все спокойно. Нет никакого негативного влияния, именно то, которое сейчас отражает средства массовой информации. Люди также доброжелательные, наши туристы гуляют, там проблем нет. Түләнгән турдан баш тартып була, тик акча тулысынча кире кайтарылмаска мөмкин. Барысы да туроператор белән килешү шартларыннан тора. Туроператор либо турагент обязан возвратить денежные средства, возможно, за вычетом конкретно понесенных расходов. Это, например, медстраховка, оплата визы или бронирование авиабилета невозвратного обязательно. В этом случае данные денежные средства являются прямыми убытками, и они не возвращаются потребителям. Ростуризмның айрым бер илгә бардан тыйлырга дигән тәкъдиме булган чиракта тур өчен акчаны тулысынча кире кайтаралар. Шушы көннәрдә Роспотребнадзор Иранга, Кореяга һәм Италиягә бармаска киңәш итә. Эльвина Андрова, Диана Мулирова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Теманы дәвам итеп, Татарстан Диния нәзарәтенең рәсми хаҗ операторы коронавирус аркасында кеше хаҗ гомрәгә барырга язылуны туктатты. Сәгуд Гарәбстанына чикләр рәсми рәвештә ябык, хаҗ кылу вакытлыча тыела. Бу хәлнең кайчан хәл ителәчәге әлегә билгесез, диде Татарстан мөселман Диния нәзарәте хезмәткәре Марат Тимершин. Моңа кадәр Сәгуд Гарәбстаны Тышкы эшләр министрлыгы коронавирус сәбәпле Мәккә һәм Мәдинә шәһәрләренә керүнең вакытлыча тыелганын белдергән иде. Гомрәгә бару үзелгән очрак башка вакытка күчерү һәм акчаны кире кайтару каралган. Әлегә андый очраклар булмаган.
Уйынмы әлі пирамидама республикада жеңіл оқша вәғді әйті тұрған пирамидалар соны күн сайын орта. Шаллар арасында да социаль шілтерлерінде әлігі ойында қатнашырға шақырушылар көп. 20 000 сум тересі оқшаны олар үшін 2400 сум взнос төлерге һәм ойынға кірерге әзір 8 досыны шақырға керек. Іш шунда ке, әгер кішіні 2400 сум көлемінде алдасалар, полиция іш қозғалтудан баш тарта. Чүнки бұл 2500 сумнан ортмаған уақ ұрлау болашақ. Бұл законда язылған көп дегенде административ құқық бұзуға тартылашақ дейлер юристлар. Россия Федерациясы административ құқық бұзулар кодексы бойынша есе оқша һәм яки башқа милекні жәліп ету шенлігі деген 1462 мәдде кіртілген. Жаза гражданларға 5 000-нан 50 000 сумға қадар, вазифаи затларға 20 000-нан 100 000 сумға қадар, юридик затларға 500 000-нан 1 миллион сумға қадар штраф салуны күзде тұта деп аңлата құқық сақлау органнары қызметкерлері. Татарстанда зыян көрушілер білгішлерге мөрәҗәгать ете башлаған. Мисал үшін Кукмара районы прокуратурасында текшеру башларға ниетлиләр. Бу хакта Ришат Шакиров Инстаграм аккаунтында хәбәр итте. Белгечләр уенга чакыручыларның гамәлләренә процессуаль бәя бирәчәк. Самые негативные мои ожидания оправдались. На днях буквально ряд лиц обратятся в территориальный отдел внутренних дел с заявлениями о мошенничестве в отношении тех людей, которые призывали их перечислить деньги. То есть люди перечислили по 2400 рублей, однако на выходе 19 с лишним тысяч рублей не получили. По каким причинам не получили, пока неизвестно. Возможно, людей с собой не позвали, возможно, перестали люди вступать. Шолода Хайтек стиліндегі бірінші мәшет түзіліші тамамланып келе, ол Орлов бұжырасынан ерақ төгілі бірінші юл янында орнашқан. Яңа мәшеттің өзіншеліклері неде һәм ол өзінің бірінші қонақларын қойшан қабыл етешек? Толырақ Лилия Гатина сюжетында. Бірінші ел бойында мәшет 2018 елның язында түзіле башлады. Ол Орлов бұжырасынан ерақ түгіл. Демек елда болған дин тұтушы автомобиль йөртүчеләргә жайлы болашақ. Мәшет Хайтек стилінде архитектор Алмаз Мөглиев сүзләренә караганда, алар Европа һәм Абу Даби тәҗрибәсе белән илһамланган. Шушы мәчетне без заманча ясарга тырыштык. Заманча булгачаның тышкы кыяфәте дә, ички кыяфәте дә заманча булырга тиеш. Тышын композитный материаллар белән ясадык һәм инде бик күп кенә пыяла. Һәм инде ул пыялага безнең орнамент төшкән, ясалган. Һәм инде иштәге кыяфәте безнең нур белән, яктылык белән тулырга тиеш. Хәзер төзелешнең соңгы этабы бара, тышкы эшләр тәмамланган диярлек. Безнең тагын булачак инде бәләкәй генә мәчет янында бәләкәй генә бина хәзер төзелеп бетә. Ул анда булачак инде мероприятиеләр дип әйтик, аш төрле кешеләргә кунакларны кабул итү өчен зур. Безнең бәйрәмнәрдә ислам динендә кабул килгән кунакларны сыларга мәчеттә сылау ул һәр вакытта уңайлы булмаска мөмкин, шуның өчен аңа аерым зал. Һәм урамда да мероприятие үткәрергә була. Һәм балалар өчен дә инде юлдагы кешеләр, мөселманнарның балалары исле була. Шуңа алар әтияннарына комачаламасын өчен аларга урамда уйный торган бәләкәй генә бер зона булачак инде. Мәчетнең мәйданы 500 квадрат метр тәшкил итә. Бина 200-дән артык мөселманны сыйдырачак. Бирдә ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен аерым гыйбадәт заллары, уку сыйныфы, имам һәм укытучылар кабинетлары, юыну бүлмәләре каралган. Автомобиль хуҗалары өчен мәчет янында парковка һәм юл буе кафесы булачак. Чаллы яр мәчете үз кунакларын май аеннан кабул итә башлый. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүгінгі әмнәшілер, мен сіздің білән сау болашам, исән сау болағыз. Ведущие производители мебели на всероссийской выставке «Мебель, деревообработка, станки и инструменты-2020» с 11 по 14 марта в ВЦ «Экспокама». В магазине «Теремок» все, что нужно для дома и дачи. Мебель, двери, полы, окна и потолки. Большой выбор, низкие цены. Новый город, ТЦ Октябрьская, 110-й универсам. Поселок ГЭС, остановка Студенческая, ТЦ Челны, рынок. 5 девяток единица. Комфортабельные поездки в Казань. Забираем с ближайшей остановки. Каждая 10-я поездка бесплатная. Единый многоканальный телефон. 5 девяток единица. Довезем вас до столицы. В честь праздника 8 марта скидка на мед 23%. А при покупке 3 литров меда чай крымский в подарок.